Ошо көндәрдә суд приставы хезмәте юл хәрәкәте хәвефсезлеге инспекция хезмәткәрләре белән берлектә бурысы булган водительләрне асыклау максатында рейд кызыкты. Бурусларда тиз арала билдәләргә автоматлаштырылган юл приставы комплексы ярдәм итте. Система үтеп барган автомобильдең номерын укып, берничә секунд эчендә тимират хуҗаһының штрафын, бурысын асыклай. Был аппарат тикшерү аша тиҫтәрләсә машина үтә. Әгәр комплекс бурыслыны асыклаһа, сигнал бирә һәм был гражданин тураһында тулы мәгълүмат мониторга сыгарыла. Суть заключается в том, что комплекс сканирует номера машин, движущихся в потоке, и выявляет должников. На сегодняшний день больше 10 тысяч исполнительных производств на исполнении у нас находится. Арест накладывается на транспортные средства или на другое имущество, которое выявлено при осмотре транспортного средства. Наложено 3 ареста на транспортные средства должников. Бұл система серле асқысман һакланган, шугала базага инеү мөмкин түгел. Кефәт телефондарына һәм башка сакырылмаларына ла тәэсире юк ди белгечләр. Ошондай юл приставы аппарат программаһы тиз арала бурыслыларда асыклап, штрафтарды түләргә ярдәм итә.